Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Кор пычрагыс кәмияләр һәм җир тулы чүпчәр. Шәһәрдәшләр военкомат тукталышы павильоныннан канагать түгел. Гараж кооперативында кор өйеме өчен җавап бирәчәкләр. Экологлар тикшерү үткәрде. Татар драма театры Яқсып Шафиков әсәре буенча куелган әсәргә премьера әзерли. Спектакль ничек аталачак? Репетиция барышын Лейсан Ханова күзәтте. Чистартылмаган кор, пычрагыс кәмияләр һәм җир тулы чүп сүз военкомат автобус тукталышы турында. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда Зәп бистәсендәге тукталышны инде күптәннән беркем дә карамый. Урынга Мәрьям Файрушина чыкты. Низамеддинов урамындагы военкомат тукталышы ташландык хәлдә. Кайберәүләр биредә автобус туктамый дип уйлый башлаган. Менә тукталышка килдем иемә һәм хушым китте. Менә бу нинди пычрак, бу нинди ямсызлык. Менә бу тукталышны берничә ай җыештырмаганнардыр. Бу бит инде әйбәт түгел. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Биредә җилдән дә кардан да качып булмый. Тукталыш эше чүп белән тулы. Автобус көткәндә эскәмияләренә утырырлык түгел. С месяц уже такая грязь стоит. Месяц не убирает. Неприятно. Конечно, как нам, жителям города, это очень неприятно. Все-таки и дети, наверное, ходят. Недалеко все-таки спортшкола. Автомобиль юллары оешмасында тукталыш өчен кибет хуҗасы җаваплы дип аңлаттылар, тик әлеге объект инде күптәннән эшләми. Кайчандыр монда чыннан да кибет булган, аның ишекләре яңадан ачылырмы, юкмы билгесез. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, ул эшләгәндә мондый проблема булмаган. Хәзер тукталышка кем хуҗа икәне дә билгеле түгел. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы электроник балалар бакчасында балага манту пробасы ясау факты буенча тикшерүне төгәлләде. Исегезгә төшерәм, бала табиб-аллерголог та исәптә торган. Ата-ана шул сәбәпле алдан ук пробадан баш тарту турында гариза язган булган. Тик шуңа да карамастан бакчада балага манту ясаганнар, шәфкать туташы да төркемдәге тәрбиячеләр дә документка игътибар бирүне кирәк санамаган дип белдерделәр прокуратурада. Гәрчә закон буенча баланың сәламәтлеге һәм гомере өчен белем һәм тәрбия бирү учреждениесе җаваплылыгы. По результатам проведенной проверки прокуратуры города направлено представление в исполнительный комитет муниципального образования город Набережные Челны об устранении выявленных нарушений закона об охране здоровья и безопасности несовершеннолетних и привлечении виновных лиц к дисциплинарной ответственности. Мини гараж кооперативы территориясында кагыйдәләргә каршы килеп кар өеп куйганнар. Хәзерге вакытта гараж кооперативы җитәкчелегенең әгамәлләре законлымы икәнен тикшерү бара. Исегезгә төшерәбез, узган чыгарылышта без Миниядә ясалма күл янында чистартылган карны өяләр дип сөйләгән идек. Безнең мөрәҗәгать буенча урынга экологлар чыкты. Земельный участок с обводненным карьером является муниципальным, тем самым нарушается абзац 9 пункта 9 главы 3 правил благоустройства территории муниципального образования города Набережные Челны. По факту нарушения статьи 3 и 6 Кодекса об административных правонарушениях Республики Татарстан данная свалка загрязненного снега взята на контроль. Моның өчен билгеләнмәгән урыннарга пычранган карны законсыз ташлау өлешендә төзекләндерү кагыйдәләрен бозу очракларын ачыклау һәм булдырмау эшләре дәвам итә. Экологлар шәһәр читендә 3 санкцияләнмәгән кар өемен ачыклаган, 2 чаллы кешесен административ җаваплылыкка тарттылар. Яршалы Татар дәүләт драма театры тамашачылар өчен чираттагы премьерасын әзерли. Яқсып Шафиковның «Хуш Агыйдел» дип исемләнгән повесты буенча шул исемдәге спектакль сәхнәләштерелә. Автор бой иҗат багажына ия, ул танылган язучы һәм публицист. Әсәр чын барлыкта булган вакыйгаларны чагылдыра. Премьераны халык драмасы дип әйтә алабыз ди артистлар үзләре. Репетициядә Лейсан Ханова булып кайтты. Яңа спектакльдә күмәк күренешләр бик күп, шуңа күрә анда театрның бар труппасы диярлек катнаша. Хәзер биредә җитди рәвештә спектакльләр алып барыла. Ана шулай җәмәгать. Иң беренче итеп зияратны күчерәбез. Хуш Агыйдел әсәре Кама елгасы аша плотина төзелеше вакытында җирлекләрне күчерү темасына багышлана. Монда язмышка Татарстан, Башкортстан һәм Удмуртиядә яшәүчеләр дучар була. Спектакльнең төп геройлары Актаныш төбәгенең Шәһәр Чиялек һәм башка җирлекләрендә яшәүчеләр. Аларга авылларын су басу белән бәйле рәвештә күченергә кушалар. Баш режиссер әйтүенчә, спектакль халык драмасын чагылдыра. Намус ушы кебек, ничектер күңелдә йөрде. Менә Яқсып Шафиковның Агыйдел повесты укыганнан соң, ничектер кулга килеп керде дә, мен әйтәм, нәкъ мин теләгән әйберләр бит бу. Авыр кичердем мен менә бу су басуны үзебезнең туган як.
Çünkü men bu kişilerini bileydim. Төп вакыйгаларны тамашачыларга җиткерер өчен без барысында эшләргә тырышабыз. Инде шуны да әйтеп китәргә кирәк. Яксуф Шафиковның Хуш Агидел әсәре безнең мәдәният министрлыгының эш планына кергән. Шушы әсәр белән без үзебезнең Чаллы тамашачыларын һәм җөмһүриятебезнең тамашачыларын апрель аенда инде таныштырырбыз дип әйтеп каласы килә. Гомернең узасын белде, тиз узасын белмәде. Спектакль туган якларыннан кубарылып китәргә мәҗбүр булган халык фаҗигасын күрсәтергә тиеш дигән фикердә артистлар. Төп роль су басудан да курыкмый җирлектә яшәп калган Габдулла абый ролен Рафил Сәгъдуллин башкара. Мин шул ягым белән әле бәхетле, минем сагынырлык авылым бар. Ә бар менә шундый кешеләр, аларның инде авыллары юк. Ниндидер сәбәпләр аркасында аларның авыллары юкка чыккан. Туган җирне сагыну, җирсу. Менә шул турда спектакль булыр. Биюләрне сәхнәгә Россиянең алтын битлек төп театраль премиясе иясе Нурбәк Батулла куячак. Шулай ук премьераны сәхнәләштерүгә Казаннан композитор һәм рәссам да чакырыла. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема бирчестә яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бу минутларда шәһәр буенча гашыйклар трамвайы хәрәкәт итә. Махсус рейска үзләренең хисләрен рыслаган парлар гына эләкте. Бәйрәм трамвайының маршруты аерым. Бер рейс ярты сәгать дәвам итә. Бу вакыт эчендә гашыйкларны бой программа көтә. Салон бизәлгән, аппаратура әзер, оештыручылар романтика тудырырга тырышкан. Кичке 10-га кадәр биредә 50 пар булачак. Бәхетле билет алыр өчен алар конкурста катнашкан, үз парлары турында видеоролик төшергән. На самом деле ажиотаж вызвало, потому что сейчас более 100 пар у нас приняло участие. Где-то около 30 пар они в Инстаграме видео записали. Некоторые писали нам в личку, кто-то звонил, кто-то отправлял, потому что не хотят, например, светиться, возможно, да, в Инстаграме. Они тогда нам отправляли просто свои видеоролики. Были один оригинальный ролик, где, я вот пару не могу вспомнить, потому что очень много, где семья, у них несколько детей уже, и они прям фотографии из жизни через каждые 5 лет. Бер рейс ярты сәгать дәвам итә. Трамвай Арган залы тукталышыннан кузгала. Яңа шәһәр буенча әйләнеп яңадан шунда кайта. Рейс вакытында парлар өчен күңелле программа әзерләнгән. День Святого Валентина. И мы захотели проверить, насколько пары вообще осведомлены по поводу этого праздника. Потому что этот праздник, он в принципе, если так подумать, тайный, загадочный в плане Святого Валентина, как это все происходило. То есть мы будем делать действительно интересную викторину, где будут вопросы, будут варианты ответов, и наши участники должны будут отгадать, блеснуть своим умом. Бер пар үзләренең никахын җәмәгать транспортында теркәргә уйлаган. Дуслары һәм туганнары катнашында ЗАГС хезмәткәрләре аларны ир белән хатын итеп игълан итәчәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин дә сезне гашыйклар көне белән тәбрик итәм. Сау булыгыз. Приглашаем с 13 по 15 февраля на всероссийские выставки «Машиностроение», «Металлообработка», «Металлургия», «Сварка», «Промышленная безопасность» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспо Кама» «Набережные Челны». Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки-банк», публичное акционерное общество. Кировская меховая фабрика представляет новую коллекцию норковых шуб. Скидки до 30% с 15 по 17 февраля в ТК КамАЗ, город Набережные Челны. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.